Мин халкымдың сескә күңеленән бал кортындай ынйы Йыямын да, йәнле ынйылардан хуш етле кәрәз куямын. Шуға ла мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла, кәм күрер тик уны кәм күңел. Бүген бездә башкорт теле, яратам һине телем. Рәхмәт һиңа, син аша алам мин яхшы белем. Милләтем урыс, ләкин туган ерем үзәк Башкортстан илендә. Шуңа ла мин теләп өйрәнәм, сөйләшергә башкорт телендә. Я цветочная душа моего народа, как пчела, жемчуг собираю и из живых жемчужин ароматные соты отливаю. Халкым теле минем халкым теле, уннан башка минем илем юк, илем шулмас кына, теле шулмас кына, иле юктың гына теле юк. Әсәм теле башкорт теле, минең өсөн изге тел, туган телемдә сөйләшәм, көенә шуга күңел. Шуға мин белән